Assalamu alaikum muhtaram millәттәшләр, siz Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Вячеслав Власович Данилов, Тау ягы көрәшеннәре музеен оештыручы һәм аның директоры, төбәкче. Вячеслав Власович Данилов 1937 елның 30 октябрендә Кайбыш районы Хуҗа Хәсән авылында туган. Авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый, армия сафларында хезмәт иткәч, Казан дәүләт финанс-икътисад институтында белем ала. 1957 елда Бондюк машина трактор станциясендә эшли, аннан Ширамәттә башкарма комитетта һәм Тәтештә эшли. 1964 елдан Апас районына өлкән икътисадчы итеп җибәрелә. Анда 22 ел хезмәт куйгач, баш дәүләт инспекторы итеп күчерелә, халык контроле рәисе эшен алып бара. Апас район партия комитетының икенче секретаре итеп куела. 1985 елдан Казанда сельхозхимия оешмаларында һәм башка җитәкче вазифаларда эшли. Лаяклы алга чыккач, төбәк тарихын язу эшенә алына, Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы, күп санлы медальләр иясе. Ләкин Вячеслав абый, хәзердән сезгә. Төбәкчелек белән кызыксынуыгыз ничегрәк башланды? Минем тарих белән кызыксыну алдарак башлаган иде. Әти әйтеп калдыган, улларым, без бит мөселман нәселеннән чыккан. Безнең бабаларыбыз мөселманда булганнар. Безне менә шушы Петр I заманның чукындыра башлаганнар дип сөйләгән иде. Менә шушы сүзләр мине һаман да шушы тарихка тартты. Кызыксына башладым. Моның изләрен табырга тырыштым. Шулай итеп, Казан музеенда эшли башладым. Мәгълүматларны Казан Milli Müzeyi'nde işte mesela arşivinde izli başladım. Onda barıp çıkmagasın indi Moskova'ya gidip bardım. Onda bar Irgada degen arşiv, Российский arşiv древних актов. Onda baygana bit yine küp materiallar şundan taptım. 1710 yılda yazılgan şu bizim oğlunun переписьләрен, халыкның санга алган вакытларын таптым. Bizim oğla karşı bulgan iki jirde. Birisi hazırki tüp oğlumuz, ikincisi bu hazırki vakitte Kukşum oğlu diye atala, Apas arasında, kakras şukundurgan şurada, menaşı kişilerden korkup, kaçıp gittiler. Ama lakin onların tez yine знамens ki şirkevi aşağı izlep tabalar senat arqıla, yangadan pravoslaviga kavat şukunduralar. Һәм тагын бер кызык әйбер, сезнең бит әле бабайларыгызны чуашлар дип язганнар. Бу этник чуашлар турында сүз бармы? Сословие буларак, катлам буларак биреләдер, шулаймы? Юк, чуашлар дигән сүз минемчә шулайдыр дип тамам. Без бит мөселман булган, без алны мәчеттә булган. Шулай булгасын, алар чуаш дип нәрсә өчен язганнар дип уйлыйм. Чөнки безнең шушы 12 авыл, бүгенге көндә Керәшен авыллары 12 Şukundurgan şurada 10 avul bulganalar. İkisi sırnan uyuşkan. Alar barısı da Şuvaş iline kultuk bulup kirip tıralar. Ayrılıp. Ondan sonra mine Kazan yağına küçken yakta başti 12 kilometreden 25 kilometreye kadar Urus avullar bilen toplangan. Alar bizlerde bir anklaf olup şunda kalıp durganlar. Bularını Şukundurgandan sonra bular elikki üzdinleri bulgaçtan bir kıyın yangadan şirketi alıp barıp formagana kursatip kaytkaçtan neler müftiler mullullah şakırıp alar de namaz okuyanlar. Bu turda profesyonel misyonerleri baytakkana doğutlar yazılar indi. Alarını biz buysundırıp bulmayı, Allah kaytkaçtan yangadan üzdinlerini tutarlar. Biz bunda pravoslavni din saklay almayız. Şolay bu kaçtan bunda da biz uyuşturup başka böyle katrak uyuşturu. Siyaset yağına. Uyuşturup bunda da şu halkına üst dillerine pravoslavni tercüme edip üst dillerinde okutup mektepler açıp onlarını pravoslavni kutkarıp kalıp gibi şunda ilmiyski sınman şunda ne bilen çığa. Raportlar bilen çığa. Şonasın diyesinde bizim yaklarda şukunduru başlanan olsa 1700 maksimum periyot 1730 yıllarda 30 yılın ortalarında usululgan 1762 yıla kadar.
Соңғы үшінші шушы ревизияда 1762 жылда анда барысы да инде язылган шулай итеп башта язылган татарча исеме, әтисенең исеме, аннан соң Покрещен дип язылганнарда урысча билгән исемнәре язылган. Шул күрсәтә инде анда бер генә урыс исеме шугынганчы бер генә урыс исеме дә, бер генә чуаш исеме дә юк. Моны нәрсә өчен шулай дип язганнар икән? Минемчә инде бу татар халкы үзенең элекке дине булып, яңа дингә күчмәгәчтән, тирә-яктагы бөтен чуашлар шушы дингә күчеп, шушы чуаш күрше авылда, чуаш авылында ширкәү салып, именно шунда бала туганнан соң ирексез баланы алып кетип чукындырып, анда язып куеп метрикага, аннан соң адәм баласы безнең авылның үлсә инде китеп барса теге дөньяга, аны обязательно шу ширкәү аркылы укытып, шушты күрше авылга күмгәннәр. Авылда мәчетне сүтеп алып китеп Айдар авылына алып киткәннәр. Айдар ул Хәсәннең малай иттереп исәпләнә инде. Алар 4 малай булган диләр. Айдар, Ислам, Күгеш, Күгәй. Бу Яшелүзән районы. Яшелүзән районы, әйе. Менә шулай булгачтан инде нишләп бу шушы халыкны ничек шушы яңа шукынган православие дине калдыру турында сүз алып баралар. Моны хәзер кем белән бу тап була? Төп татар халкы ерак 25-30 чакрым безнең авылдан. Арада урыс авыллары тора. Чуаш ягыннан төньяктан көнбатыштан көньякта гел чуаш авыллар гына. Күрше чуаш үте авылына салалар ширкәү. Ашалар анда яңа зират. Авылдагы зиратны ябып, именно шушы чуаш үтендә күрше авылларның бүлеп алган зиратларын участокларына ашалар. Анда Мәлки участогы, анда Хуҗасандыкы, анда Мәсәме шушы яңа Хуҗаныкы, яңа Сурадиләрендә, анда Искитәр битнең шушының һәммәсе дә зиратта. Мен карап артысын буйга җырып чыктым. 2 китап минем бүгенге, минем 3нче әзерләнеп биткән инде ул. Китаплар басу шушы музейны ачу мәсьәләсендә ул мәсьәләләр хәзер уңайга хәл ителә башланнан соң, бирәк тә мин рәхмәтле Гарипов, Илмир Махмудовичка, алар белән булыштылар. Бу боз кузгалды, бу эшләр башкарылды. Шулай булгачтан аларның онда булышлыгы өлеше бик зур дип әйтәм. Аларга рәхмәте калай гына булсын аларга биләрендә дә. Шулай булгачтан мин 3нче язган китапны туктаттым. Ул рукописный вариантта. Аларга төзәтмә кертәсе бар хәзер. Шулай булгачтан инде әгәр дә бу дөнья яңа бузылып китмәсә, бу яңа бузылып китсә, значит, яны düzeltмә кертеп чыгарам, әгәр дә бузылып китсә инде иске вариантта чыгарам. Шуның өчен ул туктарлык тора. Алайса дөньяның төзәлгәнен көтәбез инде. Шуны көтәбез. Фотоларны төзәтер өчен. Мәгълүматлар менә каян табыла? Сез билгеле Чувашстан архивларына да, Мәскәүгә дә йөргәнсез, асын әйттегез. Архивтан гына түгел, өлкәннәрнең истәлекләрен кулланасызмы? Әллә инде аларны хәтерләүчеләр юкмы хәзер? Бик кулланам. Анда менә истәлекләрне, булган истәлекләрне безнең әти, безнең нәсел кешеләре күбрәк калдырган авылыбызда. Нигә дисәгез, менә мин инде башлам 1914 елда шушы күрше Чуваш шүтиең папа булган Турхан дигән кеше. Ул инде аның өчен исеме алай түгел, ул аны просто үзенә титул алган, үзенә присвоил бу исемдә. Тур инде Чуваштан татарча күчергән Алла дигән сүз, хан инде повелитель. Менә шундай үзенә вазифа алып инде үзенә шушы иске мусульман зиратын безнең авылдагы зиратны, ул мусульман зират түгел, бу болгар зираты, бу Чуваш кешесе дип, әйдә монда ширкәү салабыз дип җиргән. Менә бүгенге көндә Хуҗа Хәсән авылында 14 гаилә, безнең гаиләләр санап китәләр. 14 гаилә 20-гә якын алар дип, аларга бүген дә әле мулла чакырып намаз укып йөриләр дип. Шулай булгачтан без коткаралабыз монда, нидә дип, ширкәү салабыз монда дип. Менә шуңа күрә дә менә Чуваш дигән сүздә видимо, именно ниле без татар икән аны турышын, именно аны безнең нилән шушы истәлектән төшереп калдырыр өчен видимо шулай язылгандыр дип уйлыйм мин.
Siz bitinde anda şu konuşan etken bitalar. Siz indi hayır tatar tugul şuaş buldunuz diyenler. Şundan da bir kızık. Ondan bir tane özünüzün avulda tağ yağı kreşinleri muzeyi açıp jiberdiniz eymi? Özünüzün akçağızda şaktı kullanılgan bu kitaplarını bastırganda da indi özünüzün layıklı yolda işlep algan kim etmişi pensiya akçağızga bastırasız. Mene şul muzey turunda bir video yazma qarab uzigal. Bu muzeynin açığı bu Tatar dünyasında bir zıt tarihi vakıga deb etsem dürüst olur. Bu avulga biz hali delegatsiyalar getiribіз, alarga söylerбіз. Bu regionda soňky wagtda biraz töbekçilerini көтәрергә кирәк. Аларның активлыгын ярдәм итәргә. Шунда у ягында әле безнең зур конференциялар үтмәде. Аны да уйларга кирәк. Керәшен мәдәниятен чагылдырган музейлар Татарстанда күп түгел, ә монысы әле шәхси, шуның белән дә кызыклы. Аны аталы улы Вячеслав һәм Эмиль Даниловлар булдырган. Экспонатлар белән авыл халкы булыша. Үзеңнең туган җиреңне, үзеңнең шәһәреңне, үзеңнең әйтергә кирәк, каян чыкканыңны белмәгәч, нинди милләтнең, нинди халыкның киләчәге булсын. Вячеслав Власович Данилов без аңа һич шиксез бик зур рәхмәтлебез. Музей ачылу тантанасына Алабуга җыр һәм бию ансамбле дә килгән. Аларның җитәкчесе Хуҗа Хәсән авылыннан. Бу авылда туыма, бу авылда үсүемә, бу авылда укып мәктәпне бетереп китүемә мин бик шатмын. Мине әби үстерде. Вот, кичкенәдән, бишектән. Вот, әби бик матур дип керәшен җырлар җырлыйдыр. Менә шушы керәшен җырлаулары минем күңелгә сеңеп калды. Шушы җырлар иҗатырга, керәшен җырларын җырларга минем үзем керәшен ансамбльдә җитәклим Алабугада. Инде 30 елдан артык Акказ исемле керәшен ансамбле. Вячеслав Власовичка бик зур рәхмәт, конечно, молодец вот. Чөнки шундый музейны һәркем дә эшли алмый. Менә безнең авылыбызның элекке мөселман зираты. Безнең бабаларыбыз күмгән зират. Иң соңына монысы инде менә бу линиядә горизонтальдә күренә. Авылның шукындырылганнан соң жаңа керәшеннәр зираты. Хәзер Хуҗа Хәсәндә элек яшәгән халыкның бер өлеше генә гомер итә. Кайберләре чукынудан качып күрше авылларга күченә, хәтта мәчетне алып китәләр. Вячеслав Данилов бик җитди эзләнүләр алып бара. Нәтиҗәдә ушына чыга. Бабасы Пименның чын исеме Әкрәм икән. Хәзер башкалар да үз бабалары турында белсен ди. Музей ачуда кече улы Эмиль ярдәмгә килә. Әтиде истәлеккә биргән сакаллары гәле безнең гидәнде. Неде? Синде каттаган бит инде бездә юлланып барабыз ди. Әйдә берәрсе калдыры гәл. Эшли аласыңмы шуны ди. Мәйтәм канатланып киттем. Шуның белән мәйтәм уллар рәхмәт дидем, бу эшне башладым. Бер ел эчендә менә шу бинаны торгызып куйдык. 20-нче елның башына утта кирде бу бинага, суда кирде бу бинага, газда кирде бу бинага. Хуҗа Хәсән авылыннан данлыклы кешеләр дә чыккан. Советлар Союзы герое Михаил Кузьмин биредән. Үзбәкстанда зур вазифалар башкаручылар, Казанда заводлар алып баручылар. Исемнәрен диварда күрергә була. Ата-бабаларыбыз кулланган көнкүреш әйберләре дә музейда урын алган. Борынгы заманда безгә безнең якташлар әйткәннәр, пока керамик булганчы агачтан ясалган савытлары. Монысы инде менә бал кешегә савыт биргәннәр. Монысы да шусында да савыт да. Вячеслав Власович, менә бу музейны ачуда сезнең үзегезнең улларыгыз да ярдәм иткән дип беләм. Менә ушул турыда әйтеп узыгыз. Демәк, тәрбия йогынтысы сеңгән балаларга. Сиңгән. Безнең йогынты инде әйткәнчә бабай әбиләрдән килә. Балалар да мин әйткәндә булар бик тибар белән тыңлыйлар, алар бик кызыксыналар. Шулай булгач әти пока исән чакта истәлеген калсын, халыкка истәлек калдыры гәле. Белсеннәр, безнең нәселебез татар булган бит, аны онтырга ярамый дип сөйлиләр. Балалар, аларга рәхмәт мине аңлаган өчен. Минем, конечно, олы малайым белән уртанчы малайның ул кадәр мөмкинчелеге финанс яктан ул кадәр мөмкинчелеге булмады. Актив малайым инде Эмиль.
Аның мөмкинчилиги зор. Ул менә бик нык булышты. Шушы музейнең анда киткән почти 60-70% ул каплады. Калганы инде минем төшү пенсия элек хезмәттән алынган биләр. Инде шуның белән каплады дигәндә. Кырып себереп. Кырып себереп. Даже зиярат казатык адамлар онытмаслар әле. Урын табарлар. Анда ашыкмагыз әле. Әле сезнең эшләр күп. Менә керәшеннәргә карата Вячеслав Власович, сезнең үзегезнең кызыклыгына караш бар. Сез әйткән идегез, керәшен татарлар түгел, татар керәшеннәре дип йөртәм дип. Менә шул мәсьәләгә бераз ачыклык кертеп үзегез. Ул гына түгел, мин даже аны киңрәктә итеп әйтергән. Ничек инде менә ниләр галимнәр бик тиз генә әйтеп башлаганнар. Знаете, саме татар керәшеннәр, керәшен татарлары. Ничек инде керәшеннән татарлары була? Бу бит йомырка тавыклар дигән килеп чыкмыймы сен бу? Да. Башта бит йомырка булганнан тавык туган бит инде. Монда шулай бит, башта татар милләт аны шукындыраларда керәшен туган бит инде. Шулай булгачтан керәшеннең татары булмай бит инде. Татарның керәшене бар. Аннан соң менә ширкә метрик кәгазьләр укыган вакытта анда язылган бит булай иттереп. Крещенные из татар диелгән. Крещенные из чуваш диелгән. Маринники крещенные из Марии диелгән. Башлангыч материал. Да, һәрберсенең үзенең бар бит. Менә галимнәр арга иттибар бинчә татарларда, керәшен татарлары. Дөрес түгел бу. Шун мәгәрәсендә, әгәр логически менә карасак, инде уйлап карасак, бу менә шулай килеп чыга татарның керәшеннәре. Керәшеннәр бар чувашныкы да, керәшеннәр бар Маринники да. Шукырмаган марилар да бар, шукырмаган татарлар да бар, шукырмаган чувашлар да бар. Әле бүгенге көндә яшиләр. Чувашларда да шукырмаган чувашлар яши. Менә хәзер языла торган хезмәтегезне әйттек инде, анысы менә Хуҗа Хәсәннең дәвамы, анысын сөйләп үттегез. Менә төбәк кешеләр ниндирәк кыенлыкларга юлыга, Вячеслав Власович, менә эшләү барышында? Бу бирәк тә киң мәсьәлә, конечно. Төбәкчеләргә ярдәм юк. Аларга бер нинди шушы дәүләт ягыннан бер нинди булышлык та юк. Конечно, Альберт Ахмаджанов Барханов ул тырышып эшләп йөри. Но аның тырышлыгына җитеп бетми бит. Монда күкте финанс яктан хәзер барга кирәк булса, беркем дә бер акча түләми. Барга торган кеше анда үз кисәсендә булган акчасын түгеп кайта инде. Барга туры килә. Барга кирәк. Архивлар Ленинградта, Санкт-Петербург, Мәскәүдә, Уфада. Да. Әле анда баругана бит атна, ан бит әле яшәргә кирәк. Яшәргә кирәк, ашарга кирәк. Анда продукт кыйммәтләре китәдәк күп түгел. Анга синцлар да бит әле. Безнең Казанныкы или алдагы арандагы кебек кенә түгел бит. Анда бәяләр бит не? Дитатырган, кысатырган. Мәтие мәсьәләгә кайтып, дан шунысын әйтәсиләр. Менә безнең авылны күптән түгел шушы Сабан Түкелне корреспондентлар Татинформда чыгаралар. Камил Хәзрәт килү мәсьәләсендә анда берничә мәсьәлә күтәрәләр. Безнең авылны оешкан 17 гасырда дип язалар. Бу кешеләр кем белән киңәшләр икән, кем белән алдар икән мәсьәләне. Да, элекке энциклопедиядә язган 17 гасырда дип. Бу крупнейший урысча әйткән, татарча әйткән хәтта бик зур ялгышлык. Да. Нәрсә булган? Потому что Хуҗа Хәсән ике авыл булган дип әйттем бит әле. Именно икенчесе Хуҗа Хәсән Күкшеме 17 гасырда табылган. Безнең авыл килеп чыга 1390 елда Темирлан, Аксак Темир Болгарны җимерелгән вакытта шушы Чыңлы, Олы Чыңлы авылыннан, Чүпрәлегеннән качып алар Болгарға качалар. Болгарны җимергәннән соң Чистаяга качалар. Чистаны алганнан соң әйләнеп яңадан Илгенчик безнең авылга килеп урнаштылар. Бу авыл урнаша как раз 1390 елларда. Шуннан соң бу 14 гасыр. Хәзер теге 17 гасырда дигәнне тагын шуннан. У Күкшеме авылында инде тагын бер ягын испатлап әйтәсе килә. Анда 37 татар гаиләсе, 11 чуваш гаиләсе яшәгән. Алар башта Күкшеме авылында. Соннан Знаменский чиркәү аркылы Апасарайна бармашлар. Менә шуны ялгыш галимнәр Хуҗа Хәсән авыл дип энциклопедия кертеп булдырганнар.
Шуны халық аңламыйча шулай эшләй. Икенче ягы, ничегинде 37 татар гаиләсе булган, 11 чуаш гаиләсе булган авыл Волос центры булган икән. Безнең авылда 1703 елдан башлап 1788 елга кадәр Волос булган. Ул Волоска 22 авыл кергән. Аның күбесе менә шу Крашин авыллары, анасы калган Чуаш авыллары. Бүгенге Комсомольск үзидә, Чуашның Комсомольск районында, Янчик районында, Канаш районында булган авыллар кергән. Ул бит 17, то есть 37 ир кеше, 37 хатын кыз булсын ди, бары 74 кеше балаларын, кыз балаларын исәпләсәң дә, онда арасында була алмый бит. Менә шундый ниләр бар, ялгышлыклар бар. Шуны төзәтүче кеше юк, беркем дә исенә төшермәй. Менә сезгә мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Вячеслав Власович, сез инде хәзер кирип киттегез. Әйдә безнең авылны да язалы, әйдә безнең авылныкында бастырыйк әле дип әйтүчеләр бармы тәкъдим? Бик күп. Менә хәзер генә тагын бер нәрсә әйтеп китим әле. Менә шу безнең бит инде Крашиннарда бәйрәм итте Троица дигән. Анда бик аны кадерләп биткәннәр, бөтен тирә-яктан кайталар. Музейда көнгә шушы 7-8 гаилә килеп китә. Калининградтан кайтканнар безнең авыллар, анда байтак кына шундый күрәтле кешеләр чыккан. Нидән Саратов өлкәсеннән, Сарытаудан, шулай Самарадан кайталар, Төмәннән, Чиләбедән, аннан шу Свердловск өлкәсеннән кайтучылар бик күп. Алар барысы кайталар да, барысы мактылар. Аллаһка шөкер, китабын чыкты, алдым. Бик простой телдә язылган, доступны шундай тиз аңлашыла дип рәхмәтләр әйтеп китәләр. Музейны оештыру өчен тоже бик зур рәхмәтләр әйттеләр. Мәскәүдән кайткан бер шундый Казаков Григорий Порфирьевич дигән кеше менә музейга алып калдырды. Шушы 3 өстәл, яңа 3 кресло, аннан соң стеллажлар 8 штук алып калдырды. Алар бик мөһим музей өчен. Да, музей өчен бик мөһим инвентарьлар. Вячеслав Власович, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бу хезмәтләрегез өчен. Инде 3нче томны көтеп калабыз. Аннан соң да мин сезне архивларда еш күрәм. Сез инде тыңгысыз кеше, барыбер тик кенә тормассыз, эшләрсез. Иншалла менә шуларның теге җиренә җиткерергә, нәтиҗәсен күрергә насыйп булсын. Рәхмәт зур. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Тау ягы Крашиннары музейын оештыручы һәм аның директоры, төбәкче Вячеслав Власович Данилов булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшырубыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.